Динамо'нын волейболчу кызлары тамашачыларына сезон сайын сыйындырып тура 6-нчы мәртебе Россия Кубогу ие салар. Чемпиондар Лигасы дүнья чемпионатында да жеңилер. Динамо Қазан Черендегі хоккей командасы 18-нчы мәртебе Россия чемпионы. Коллективта барлық спортчылар диярлік өзебезнің егітлер. Искренне рад поздравить всех нас с блестящей и заслуженной победой на чемпионате России по хоккею на траве. Несмотря на текущую ситуацию в мире, связанную с пандемией, вы 18-й раз завоевали титул чемпиона страны. 18-й раз. Динамо Қазан туплы хоккей командасы жанатарларына нәтижелі ойындар белән шатландыра. Олар алдында яңа сезонда жеңу бурышы. Динамо составындағы атақлы спортшылар һәм тренерлар күш-қуәтне бердәмлектә күрә. Сила татарстанского Динамо. Динамоның күші біздің традицияларда. Мәселен, элек мен сабан туйларында ярыша идем. Шундағы хис кичерішлер мені зур спортқа алып келді. Меня верят как тренерам. Миңа ышаныш бағлайлар икән, аны бит ақларға керек. Теләсә қайсы команда қойылған бурычны үтәргә ұмтыла. Ә Динамо ол бит күш структурасы. Мында таләпләр дә, мақсатлар да югары. Бүген җәмгыять оешканга 95 ел, 1926 елның 29 гыйнварында республикада спорт коллективын булдыру турында документ имзаланган. Динамо составында 26 коллектив, 25 мең кеше шөгыльләнә. Динамо Республика Татарстан оставалось и остается, наверное, в стране лучше, потому что Динамо Россия иң көчле коллектив болды һәм шул дәрәҗәдә бара да. Республика җитәкчелегенең дә ярдәме зур. Динамоның көче аңлашып эшләүдә һәм бердәмлектә. Мәскәүдән килгән җитәкчеләр Татарстан Динамосының уңышын бөтен ил өчен үрнәк итеп куя. Очты Динамо Республика Татарстан. Динамоның аермасы шунда ки, тәртип саклау органнары хезмәткәрләре арасында спортны сәламәт яшәү рәвешен үстерү генә түгел, ә дәүләт дәрәҗәсендәге югары максатлар куелган. Татарстан Динамосы шул бурычларны җиренә җиткереп үтте. Динамо дигән сүз грек теленнән тәрҗемә иткәндә күч, куәт дигәнне аңлата. Менә шунда төзеп куелган кубоклар ул бер гасырга якын вакыт ичендә яуланган җиңүләрнең күлдәге бер тамчы кебек кенә. Ягъни аның үткәнен менә шушы кубок һәм медальләрдән аңларга мөмкин. Ә инде алда тагын да зуррак максатлар тора, чөнки Динамо ул җиңүнең кадерен бик яхшы белә. Динамо канаты астына яңа спорт төрләре дә кушыла. Хәзер Олимпия уеннары программасындагы тэквондо да шул исемлектә. Бөтен җирдә бүтән булган соревнованиеда представляете безнең республиканы Динамосы. Результатларга килгәндә безнең результатлар бик әйбәт. Олимпийский весовой категория Камалов у нас чемпион Европы булды. Здоровья вам, еще раз вам здоровья, успехов в работе и, конечно, за благополучие семьи. Динамолар өчен ярышлар һәр чак дәвам итә. Бер гасырлык юбилейны алар җиңүләр белән каршы алырга җыена. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын тайнлы рус сайтында карап була.